Менә син әйттең бит әле теге фастфуд җырлар дип. Тагын да катлаулы очраклары бар. ГМО җырлар. Монысына да ачыклык кертинде алай булгачмы? Булары беләсеңме, тулысы белән компьютер программалары тарафыннан эшкәртелгән. Шигырьдә автоматик рәвештә генә рифмага салынган эчтәлексез җырлар. Без биредә җырларның күңелгә ял, фикерләүгә җим бирә торганнарын гына яңратабыз. Җырлаучыларның бары җырлый белгәннәрен генә сәхнәгә чакырабыз. Баралы бүген шулай җәһәт кенә ресторан оештырып җибәрүебез отышлы булды әле. Андый-мондый ресторан түгел, затлы, рухи азык булырдай җыр ресторан. Улар җырлады. Хөрмәтле тамашачылар, Ринат Муслимовның зәвыклы җыр ресторанының тагын бер сый нигъмәтеннән авыз итегез әле. Үзе дә бер кашык су белән кабып ятарлык, башкара торган җыры да нәкъ шундый. Мәхәббәт һәм туган җир темасы тәмләткечләре белән баетылган. Сагыну соусы белән бирелә торган җырлары белән Алинә Кәримова. Каршы алыгыз. Менә шулай барыбызга савышка ураны да кереп китте. Бу эшләрнең кемгә исламның барыбыз да яхшы. Рухына да була барыбыз. Бәлки араларында ярәштереп куйганнар да була торгандыр, Марсель. Лилия Муллагалиеваны күз алдына китереп нишләп шундый җыр язды икән? Белмим. Бәлки Лилияның салкын тидереп авырып яткан чагы булгандыр, Марсель. Лилия туңып йөрмәсен дигән. Җырларның очы-кырые юк бит инде аларның, Марсель. Булмаса да статистика дигән фән бар, шуңа күрә санадым Ринат Муслимов белән иң күп көй язган композиторны ачыклап бетерә алмадым. Исемлектә кемнәр барсын? Лидерлар рәтендә Илгиз Закиров, Зөфәр Хәйретдинов, Фирзәт Муртазина, чыннан да байракта сәхнәдәге артистка карыйсың да Станиславский шикелле ышанмыйм дип кычкырасылар килә. Әйдәме без синең белән киләсе җырчыга җырдагы ситуациядән чыгып бәя бирәбез. Театраль тәнкыйтьчеләр булып алыйк әле. Шулай итеп, аерылышуга дучар ителгән лирик герой образында Илназ Миңвәлиев. Җырлар күп бит хәзер. Казан юлларындагы машиналар кебек. Карале, әле шул җырлардан бүкүләр барлыкка килмәйме? Мин әйтәм, шушы җыр сәнгатендә югыйди кебек бер орган булса, әйме? Элекеге худсовет шикелле. Кара, әйбәт, шунда да шигырьнең бер куплетында рифма килеп бетмәгән. Мәсәлән, штраф. Фонограммага җырлый икән. Эвакуатор белән алып чыгып китәсең сәхнәдән. Юк, фонограммага җырласа 6 айга ирегеннән, юк, 6 айга җырлау таныклыгыннан мәхрүм ителә. Ул таныклыкны гомумән җырлый белүчеләргә генә бирергә кирәк. Менә нәкъ киләсе җырчыныкы шикелле, аның җырлау таныклыгына мин хәтта прицеп йөртергә мөмкинлек бирә торган Е категориясен кертергә. Нинди прицеп инде тагын? Менә ул прицеплы озын көйләр белән дә шул кадәр оста идарә итә. Югары класслы җырчыбыз Сиринә Зәйнетдинова. Менә шул урында үзегезне бик кыйммәтле, ифрат тазатлы бер машина пассажир итеп күз алдына китерегез әле. Менә сез вакарлык саклап кына аның арткы утыргычында урын алдыгыз. Рульдә? Рульдә Раяз Фасыйхов. Әдәмнең һавасы булган. Таһирның бар зөһрәсе, Юсуф Зөләйха сөюе, Мәҗнүн белән Ләйләсе, Хөсрәү Ширин белән йөрсен, Сөхәйл вә Гөлдерсен, булсын ир-хатын әдәбе, Зөфәрнең бары Зәйнәбе. Ошолыгыз Зәйнәп Фәрдетдинова. Киләсе җылы очрашуларга кадәр. Киләсе җырлы очрашуларга кадәр. Сау булыгыз, хөрмәтле дуслар. Сау булыгыз.